Нәтижесінде бір генә тәмле ашарға яратучы булса да, безнең тапшыруыбыз үз эшен дәвам итәчәк. Сәлам дуслар, сәлам. ТМТV телеканалында Тәмле Краш инде 5-нче сезонны башлап җибәрәбез сезнең белән бергә. Сез, мин һәм безнең кунакларыбыз. Каршы алыгыз, бүген үзләренең кулинар осталыкларын күрсәтеп, безне дә сыйлап, сезне дә сыйлап, шаккаттырачаклар, хәтта үзләрен дә безнең Татарстанның, Казаныбызның оста баянчыларының берсе булган ике баянчы гомумән бүген бездә Динар Бәдретдинов һәм Рузил Валиев. Сәлам җегетләр. Хәерле иртә, хөрмәтле дуслар. Сәлам. Юк, хәерле иртә дисәгез була, хәерле иртә, хәерле көн, бәлкем Америкада карыйлардыр. Анда төндә булырга мөмкин. Я, җегетләр. Рәхмәт чакыруны кабул итеп килгәнегез өчен. Беренчедән Рәхмәт чакырганыңызга. Мин күчтәнәчә карыйм дигез. Шундый күчтәнәчләргә карыйм. Нинди күчтәнәчләргә шаккаттыралар дип. Рузил, әйдәле башлык синнән. Әйдә. Нәрсә бу? Бумы? Сен беләсеңме? Беләм. Сәлам әйтеп җибәрделәр менә иңдә. Нишләп әйтеп җибәрсеннәр? Үзем пешердем бит мин аны. Әйе. Син өйләнмәгән? Өйләнгән. Аллага шөкер. Яхшы. Вот. Бу инде королевский ватрушка дип атала. Төне буе пешереп чыктым бүген. Вот. Үзем инде менә шулай итеп. Шоколад эретеп. Шоколад эретеп. Әйе. Аның әле үзенең приборлары юк иде. Пакетка салып эретеп, шулай итеп язып чыксаң. Дөрес. Әле аның 2 пакеты эреде. Өченчесендә генә нормаль итеп чыкты. Тәмле Краш. Рәхмәт, яма. Бу безгәдер бит инде. Сезгә бу, сезгә. Сорап алмасаң, шулай бирмиләр инде аны. Үзләрендә кала. Динар, сен. Үзем пешермәдем инде, но минем Патрушка инде. Монсы. минем тормыш. Ватрушка тәмлерәк. Хат. Беләбез хәзер ашакларыбыз кайсыдан икән. Күсәсеме Краш башланды монда, Краш. Әйе. Моны үзем пешермәдем инде, әлбәттә, үзем пешерә белмим чөнки. Мин алдамадым, үзем пешердем дип дигән. Алдамадым инде, әйе. Ну, юк, ул чынлап та үзем пешергән. Әле шеш тордык эфир артында үзем пешергән, чыннан да. Анда краситель күбрәк. Әйе. Минем тормыш иптәшем бик булган, хатын бит инде ул бик булган кыз. Белмим буй. Син беләсеңдер. Бәлки күргән бардыр, ишеткән бардыр. Менә шундый матур, минем баян формасындагы торт бу, менә Динар дип язылган, минем баяным нәкъ шундый ук, һәм менә шундый ук тортны да ашарга да жалко. Белмим менә нишләп. Сиңа жалко, безгә жалко түгелме? Безгәдер бит инде. Инде. Дуслар, сезгә дә күрсәтәбез. Бик зур рәхмәт җегетләр, зур рәхмәт. Шундый да күңелләр булды бүген. Шундый тәмләп башлап җибәрәбез Тәмле Крашыбызны. Я, крашырга әзер булсагыз, без башлыйбыз. Сез дә әзер булыгыз дуслар, бүгенге кызыклы рецептларны баянчылардан күрергә дип киттек. Егетләр, тапшырыбызның шарты буенча, сез әлеге ризыклардан нәрсәдер әзерләргә тиешсез. Инде кайнар ризык һәм берәр төрле салат дигәндә. Кайсыгызга сүз бирик беренче. Монда тавык, бәрәңге иң мөһим ингредиентлар. Мин дә нәрсә пешерә белмим инде. Юкмы? Шу бәрәңгене турыйм да инде хәзер. Ашыйм. Тавык белән бергә бәрәңге буламыгы ясыйм. Буламыкмы? Буламыкны ясыйсың да тавыгын нишәтәсең? Кыздырам табада. Нормально? Кукмара табасында. Кукмара табасында. Һәм берәр салат. Ясарга кирәк булса, Салат ясыйбыз инде. Салат ясыйбыз, ярар. Так, син нәрсә эшлисең, әйдә. Дөге бармы? Бар. Шулай булса, дөгене хәзер пешерәбез дә, тавыкны кыздырып, матур итеп башлыйбыз. Димәк, синең гарнир урынына бүген дөге була инде монда. Дөге була. Ярар. Бәрәңгене без сиңа бүләк итәбез. Бәрәңгене сиңа бүләк итәбез. Буламы? Бик бәрәңге яратам. Коллектив зур. Безнең коллектив зур. Я җегетләр, сезгә уңышлар инде әйткәнемчә, менә сезгә ярдәм, сез бәрәңге эшли башласыз, турый башласыз. Карап торасыз. Сезгә ярдәмгә киләчәк безнең тапшырыбызның генераль спонсоры булган Кукмара металл савыт-саба заводы ачык акционерлык җәмгыяте. Кукмара Сәүдә маркасы вакыт белән сыналган савыт-саба Германия технологиясе буенча үзебездә Рәсәйдә җитештерелә. Әлеге искиткеч заманча шәп табаларны, кәштрүлләрне, анда пикник өчен дисеңме, бөтен кирәк-яракларны аларга була интернет кибет ашада. Яисә Казандагы кибетләре һәм Кукмардагы кибетләрне барып ала аласыз. Рәхмәт. Я җигәр. Әйдәгез, киттек, керештек, башладык. Бәрәңге пешерер өчен сигүмә бай пешергәнем бармы бер кап? Хит бәрәңге булса да. Дөресен әйткәндә, минем тормыш иптәшем бик каты итеп шатланды монда килгәнгә. Хәзер Берәрсе ашарга өйрәнеп кайтасың дип әйтте. Шуңа күрә мин инде менә Өйрәтәсе була инде. кирәк инде. Синең 3нче разряд, минем 2нче разряд. Аның йөзендә дә язылган повар икән. Шулаймы? Конкурент итеп булмый инде Рузил белән. Бәрәңгене пешерер өчен бик каты вакыт турырга кирәк тә, без бары тирән ил яртыгына бөләсең дә, һәм берәр кәштрүл. Сояк синдә Кукмара кәштрүл баша, Кукмарада әзерләнгән менә шундый кәштрүл.
Так. Кастрюльлер шәп. Шәп бар солда. Иә, бірінші өзіңіздің кулинар хатирәгіз белән уртаклашыгыз әле менә. Бала чактагы менә мин үземне хәтерлим, беренче тапкыр пычак тотып, нәрсәләр тураганны, кискәнне, үзләр әзерләшкәнне, Рузил син инде 3нче разрядлыга шәйдә әйтеп җибәр безгә. Минем Иң беренче нәрсә әзерләдең? Ең бірінші опыт грешка ярмасы еді. Гречка ярмасын. Где-то, наверное, бір 6-шы класстар болғандыр. Аңарча битне ошамадың инде син. Аңыншы класста ашысы килә башлады. Аңыншы әни пішірәдір енді. Әйе. Ну, әни қазір де Аллаға шүкір пішірә енді, қонаққа қойтқаш. Минем иң яраткан ризык грешка. Һәр иртә белән менә инде 17 ел буе грешка ашыйм. Син Иртә белән завтрак. Динар Бадретдинов 17 яшь. Танış булабыз. Син өйләнгәнгә 17 елында хатыны пешерәме? Юк, башта әнием пешерәдер, аннары үзем дә пешерергә өйрәндем, аннары инде тормыш иптәшем бер пешерә. Һәр иртә белән минем кызым да шуны гына ашый. Бик файдалы. Һәр иртә грешка ашасагыз, менә минем шикелле таза сау сәламәт буласыз. Кашан тапкыр врачка барды. Справкалар алып килим әле. Ул грешка дигәннән миңа шул бер 6 яшь. 6нчы класста. 6 яшь. 6-шы класс түгел, 6 яшь. Менә ничек тиз генә әйме? 10 елны алып аттык. Әйсәндә. 6 яшь. Почти. Садик безнең күршедә генә иде. Шул садиктан кайттым да инде мин. Аннан соң әниләр әле кайтмаган иде. Так. Әти-әниләрем һәр вакытта гастрольдә булдылар. Һәм мин садиктан үзем генә кайттым да инде. Әти-әниләр кайтканчы ашарга пешерим дип зур гына кастрюль алдым да, Әйе. авылдан алып килгән ек. Пешерә беләм ди бу. Повар, настоящий повар. Ирәле монда. Бөтен өстәне шешерәтеп бетерәсең бит монда. Туктале мин. Синең белән сөйләшеп. Яра, үзең Так, әйе. Так, нәрсәдә калдым әле мин? Ярар инде байтырып атмагач. Мондан гына. Динар бәрәңге салырга әйбер бармы? Бәрәңге салырга өйрәттек. Әнә кашыклары шунда җәме. Аны күзгә. Әйе, шундан хаба бит нәрсә зур гына кастрюль алдым. Ашысы килә 6 яшь, әтияне кастрюльдә. Ул вакытта инде безнең авылга кайтадыр инде, Урсай дигән авылга. Әбиләр биреп җибәргән 3 литрлы банка белән сөт. Шушы бөтен 3 литрлы сөтне салдым шушы мискә. Не булгатасың анда? И өстенә грешка тутырдым. Тозытырал сөрөче булгатам ди. Динар. Сине ешрак шакырды. Мәле булат, мен сиңа самолет Рәсил, давай, оценка бир әле, нормально булдымы, юкмы? Вообще бу инде бишлек куйрылды. Бәләле, син хәзер беләсең нишләп? Син моны кыздырам димәдеңме? Әйе. Işte onu alasında, менә шу Дина Рузил эшләгән кебек, менә шу итеннән арындырасың, яме? Яра. Шулай. Сиягын турамы, итен генә турап куй. Шулай кыздырам дип уйлагансыңдыр бит инде. Ниятла. Бигә ничек тәйяр? Яра шулай кыздырады, яме? Менә брат, сиңа самолет. Яңа туйлар күп үткәргәч шундай берне беләм. Нәрсә икән? Монда куеткә. Шунда иткә. Шарик. Шарик, ахтыш. Я. Алдын кәштүрел, хама пиши бит әле гречка. Динар келдерә монда. Шуннан. Кызык бит инде бу гречка. Ирек узак барды. Гречканы шәп пешерәм, кстати. Туктале сирән гречка. Сирән гречка белән монда. Так, 6 яшьтә. моның Кәштүрел, туктале. Аха, кастрюль. Гречка пешмәде бит әле синең. Пешмәдемме? Ярар. Шулай итеп, зур гына мискә, Мискә ярар сезгә. 3 литрлы банкадан алып, сөт салдым. Һәм шуның өстенә гречка тутырдым. Әйе. Шуннан соң нәрсәсе кызык? Целый мис гречка пеште. Һәм инде не то что пеште. Теге ул бит инде сөт белән булгачтан күпрә. Ташы бетте. Әйе, ташы бетте анда, пешерә бетте. Бөтен кухня шул гречкага батты. Нишкә баткасы булды инде. Шундый шәп иттереп гречка пешердем инде менә. Булды. Ләктеме соң аннан соң сиңа бераз? Юк, эләкмәде, наоборот мактадылар. Бу бит инде минем беренче опыт булгач, шуңа мактадылар. Ярар, син моны шулай кыздыр инде. Хәзер. Мине дә мактарсыз инде бүген беренче опыт Аны- булгач. Әле, кара. Әле синекенә салыйк әле. Мен үзем салам, яме? Кимә. Давай. Так. Менә Кирәк түгел. Наша иттереп кара, менә бүләсенә. Хоп, менә шулай гына бик каты атырга кирәк.
Ну, сен профессионал болғаш енді 5-ші Пышағы да сезон. шундай кішкене пышақ алырға керек. Мен мұнда 5 сезон шулай ошарға пішірсем, повар болып бітірейім сені шекілді. Солай ма? Мен қазір мен өзімнің қазаным бар. Шақырсаларға келем, қазан білем пішіріп кетем. Специальный, шеф-повар. Выездной. Выездной. Шақырығасы. Телефон номері экрандарда көрсетілген. Яки мен ашалтыға тығыз. Мен өзім бұлар Ссылка в бәсе жүрмін. описании дейік. Бұла ма? Бұлдырға Әйдәлі бірәсе тырышамыз. бұлдыра тырышамыз. Сиягін, кисмә сиягін қалдыр. Сия керек. Біздің шариктар, тузиктар көп. Иті бек әйбәт көш аға. Иті бек әйбәт. Так, біздің нәрсе Жігіттер, біздің тәмлі кірәшімізді білесің, мұнда кулинар ұсталықта ғана кірәші түгіл, ақыл яғынан да кірәші керек. Сіз бұман сұрайым әлі баянлары ұзап келесің бүгін баянларыңыз? Баяндарын алып Бүгін баянда ойнаймыз ба біз бір нәрсе? Ошарға пішіргеш, тамақ тұйғаш Тамақ алабыз. тұйғаш, ошағаш дейсің. Яқшы. Шай ішкеш. Бізде баян алып келдім. Алып келдің бі сенде? Сенде баян бар? Баяннан неше еш? Баянға... Әкім білгейін аны. Рубин 7 деп атала, Самый- значит 7 яш. Самый главный өзіңнен қарт болмасын баян. Значит, все нормально. Баяны Өзің неге бір яш яш болса, болса? Шой сайғар баян деймі? өзің біле бір яш болса, нормальный баян, значит. Сенекі неше ел? Менікіне Неше еш? қатырләмей менді. Сенің баяның итальянский ма, германский? Германский. Германский. Ну, идегісі российский да бар, әйбәтті. Но, мұнда иде. Асы iya қонақтар келген деген ойны тұрған. Әмінсіні енді. Әмісі концерттарға жеті тұрған. Қатыға жетіп тұрған. Яқшы, яқшы. Ағыма сен ғайланды тағы мұна қатының. Менің дәуәте Қызың. бик шәу өттіріп өнедірі, әнейім дә өнедірі, қазір дә өнелі. Мен енді мына шуларға қарап үйрендім. Қызым да бик ярата. Қызыма 3 күнә еш әлі, ләкин ол бик қызықсына. Ама да баян бересің. баян бермей. Қыздар инструменті берінде. Скрипка шында. Ол жырларға да ярата, бәлки жыршылық та кетті. Ну, сәнғатқа бик ғашық енді. Бик ярата сәнғатына татар жырлар. Элвин Грейнді ярата бик қатты. Өліптің енді Элвин Грейнді. Күні-түні. Күні-түні. Уфтанма жырын бик ярата енді. Керегін бере. Молодец. Сен нешесің әлі мұнда? Мен өзімнің бүтін вниманиені ошарға пішіруге бердім әлі мұнда. Мен аңладым енді Динардың айма. Кімдері баянистылар болғанда. Сенің әтең отқазаған артист болды дейсің. Қойсысы гармонда баянда ойнайды. Кім? Бір кімді ойнамайды. Менің әнем шында әзірек кіні гармонда ойнайды. Башта бір кімді ойнамайды, анасы әнесі ойнайды болып шықты. Жоқ, баянда емейді сөзі. Баян білән гармонның аның разницы бар бітінде. Бар енді, бар әлбәтті. Бір рәтке разницы. Тұзлай ма? Тұзла. Әзгені. Көп салма только, емі? Ера. Өзің салмадың бір нәрселер шуңа? Сен өзің де бик шәбеттіріп ойнайсың бұға айтылы баянда. Шылар білмейдір әлі аны. Болатынан шәбеттіріп ойнаған баянда. Айда бүгін ұл тұруда түгіл. Баянда ойнайды. Так, ладно, сен пока болат пішіре тұр. Мен юмористик тапшырып ағанын сенің. Нешек ойнарға ярамай деген. Әйе, бірінші тапқыр баянда қашан шерісті құлға алдым. Бірінші тапқыр. 3-ші класста музыка мектебіне оқырға кірдім мен. Кірдің ме, кірттілер ме бар? Бар, ойна деп. Кірттілер. Бұл менен таба бетін не ме? Сонда енді... Сен менен кірмейсің ме, жоқ? Ұқтатылны мен мұнда бұл шамялы менен бет. Мұнда подшефный бар. Әйе. Динар есіміні бір жегет. Соған таба керек, жылатасың енді. Соған тұқтат. Құрамы шатыр емі. Сен бір сауытқа сал әлі мұны. Я есе. Тұқта. Я есе салықта бір сауытқа. Қазір. Динар, суғанын тура берейін ме? Турарға ярата мен суғанын. Шуннан 3-ші класста кірдің Мен да? тураған жоқ, жылатау. 3-ші сыныпта оқығанда Бардың да? музыкальный дәріске Мұқойдасың бұл. әтиден Ознақы шәһәрінде. Әтиден әниден жылап сұрап, айтам, мені кіртігіз. Без этого не могу никак. Шулай тұрып кірттілер. Ойнап кеттің ешімді. Ойнап кеттім, анасын енді мәктәпні, музыкаль мәктәпні, һәм оқитырға мәктәпні 1 елда бітірдім да мен, 99-ші елда. Бітіресің де 1 елда бітірдің мені? Әйе, музыкаль мәктәп білен. Ойя. Бітірдім деп енді 9-ші класстан кеттім. 9-шыдан. Әйе. Анасың музыка училищесіне Леногорск шәһәріне кірдім. Анда Фердис Симаевпен таныштың ба? Әйе. Бір общежитиеда бірге яшадық. Анасың енді Бірге міне ижат юлларын бірге башлағандар деп білем. Шулай, анасың енді оқуны бітіргеш, мен әлі 1 ел
Ознакай районы Урсай мәктәбендә укытучы булып та эшләдем. Армияга бармас өчен. Әйе. 1 ел укыттым да, 27 яшь тулды да киттем. әзрәк кенә шунда укытучы Кассеті болмады дәрәҗәсе ақыры. Кассеті болмаған бүтәнше. по-другому никак. Мен дә шулай кассеттем. Тагын ничек дип уйлыйсың? Анда по-другому никак. Шуннан Фирдус белән эшләп киттең берничә ел. Андан соң армияга киттем әле мин. Кайда хезмәт итәсең? Армиядә хезмәт итәсең? Яшкар авылда. О, бик ярак киткәнсең икән. Бигрәк. Ракетный войска. Анда ракетлар бар менә? Андамы бар. Син белмисең генә. Моны әйләндерергә кирәкме? Ракета бар. Атомный. Атомный ракеталар. Китер әле үзем әйләндереп. Ракеталар, әйе. Үсе пешкән бит. Фирдус белән качан эшли башладың? Шуны әйтәләр. Фирдус белән менә армиядан кайткач, Нурузел булды. Азнакай мәдәният, Касимдә шулай булды. дворец культуры татарча ничек әле? Әй, мәдәният йортында. Мәдәният йортына эшкә кердем дә мин, шунда баянист булып эшли башлаган идем. Шуннан соң миңа Фирдус тәкъдим ясады. Ул вакытта Гүзәл Уразовда алып баручы булышы идер. Атын беләбез. Әйе, менә шунда миңа тәкъдим итте инде. Әйдә әле брат. Әйдә әле. Ну, шуннан соң инде эшләп киттек тә бергәләп. Ең уңышлы Андан соң булды. инде Ничә Гүзәл сезон Уразов эшләдең син? бер сезон Гүзәл Уразовда эшләп алдык та, аннан Фирдус белән үзебез башлап җибәрдек. Менә шулай. Шундай дәрәҗәләргә барып җиттек. Әйе. Сез аны беләсез. Фирдус Исмаев концертларында. Шулай. Шул Пародияларны карыймы синең? Пародиялар? Аның пародиялары бар. Пародиялар да бар бит аның. Үзенеңме? Үзенең пародиялары бар. Вала, күрсәтәсеңме соң бүген? Юк, бүген күрсәтеп тормыйм. Шәп, әйдәле бер. Ул җайлап утырыйк та Юк, карыйк. пародия дип ул пародия түгел. Ул юмористик номер дисәң дә була. Әйе. Ул менә минем бер номерым бар инде. Өмме Гөлсем әби дип атала ул юмористик номер. Әби ролендә инде ул. Менә шулай торып әби булып, Тута. Тамам. Хәзер без. Әйе. шул әби булып, халыкка менә шу ничек әйтим, шу юмористик Номерны күрсәтә. номерны әйе Яхшы. күрсәттем. Әмма Гөлсем әбине без читтәрәк калдырып торыйк бераз гына. Бераз ял итсен әле, җәме. Әмма Гөлсем әби без сезгә менә биремнәрдә әзерләдек. Менә ул да булса, суган туры биреме дип аталам. Яисә минем биографиям дип аталам. Аны сендер куйгар бер катырак кызы булай безнең. Син хәзер тиз генә суган туры башлыйсың. Суган беләсеңме турыга? Тураган бармы? Башта булайга уртайга бүләсең дә, андан соң дип әйләндерәсең асын. Аңладым. Яме, менә шулай. Күргән бар. Күргән бар. Күргәнем бар икесендә, яме. Шуна кырыга, менә кырыга җыйсаң була шайтыр. Ярар. Ләкин шул вакытта бердә туктамыйча үзенең биографиясын сөйли башлыйсың. Әзерме? Әзер әлбәттә. Динар Бадретдиновтан аның биографиясы исемдә калганнар. Киттек. Мин инде татар малайы, Чехиядә туган. Чехиядә тудым да. 85 елда Чехиядә Тура, тудым. син туктамыйча, син сөйлә һәм тура менә шул. Сөйлә турысы. Алай түгел. Сөйлә Миндә төшеп туры сөйләмисең. Сирәк кирәк. Әйе, сөйләргә кирәк, турага кирәк. Әйдә. Мин бер Налга кисәсен әйтеп. 2-3 бер җыл эшләп авыр икән. Эшләргә кирәк, менә шунда бит, бу керәшәдә киттек, аша туры башла киттек. 85 елны 4 октябрендә тудым. Молодец. Чехиядә. Молодец. Әтием хәрби кеше булды. Әлбәттә, чөнки Чехиядә хезмәт иттеләр. Аннары инде мин Казанда үстем. Авылга кайтып җирдем гел, дәвәтләр белән авылда үстем. Тальян моңнарын тыңлап. Яшым тулганда, 6 яшь булганда кирдем. 6 яшь булганда кирдем укырга. Инде Октябрьдә тулды аннан соң. Әйе, октябрьдә 7 тулды. Укырга кирдем. Башта 6 яшьтә кирдем әле музыка мәктәбенә. Аннары 7 яшьтә генә мондый мәктәпкә кирдем инде. Алай түгел. Кирсенчә менә шулай, Әйе. Атырга кирәк. Мәктәпкә кергәндә әле мин агыл авылда гына үскән идем. Укый яза белмидер, ләкин баянда уйныйдыр мин. Юк, мин 5 яшькә кадәр авылда гына үстем. Һәм менә мәктәпкә кергәндә бер дә русча да белмидер идем. Рус мәктәбенә бирделәр мине, менә бер нәрсә аңламыйча утырдым 1 ел буе. Рус мәктәбендә. Баянда уйнап инде. Әлишәп Динар бердә укымый. Ау, русча белмей. Шуңа баянда уйнап утыра шунда дип. Уйнап утыра бала. Шуңа өйрәнгән инде уста. Әнием дә менә утырадыр, переводчик булып утырадыр инде дәресләрдә. Шулай итеп өйрәттеләр, русчага да өйрәттеләр. Менә татарчаны да оныта башладым инде. Азапланта карагансың икән. Шуннан инде менә музыка мәктәбен бетердек тә, музыка училищесына кирдек. Музыка училищесында 4 ел. Әйе, Казанда 4 ел. Консерваториядә 5 ел. Аннары аспирантурага кирергә дип
Anda 8 yıl dediler de giderimden jülerim. Giderimden deydin de anları indi bulağa naşi başladı. Şulay bana. Ayy. Yaxşı. Hem ilendin. Eğlendim mi? Kızım üsüp kilo Allah'a şükür mine indi. Kızıma 3 yaş doldu Zerine isimli. Turmuş iptaşım. Varşa yağından. Bik rahat. Atma sen aşağı qaytып жүрем. Aşağı жақын ғана рахат. Тура жаман. Нәрсе Аса сөйлеймін? Қайран Урсай ауылында тудым. Yok, менің әнем Урсай ауылынан шуңа күрә инде һәр вакытта минем яшьлегем Тури силә. Елам ишагын. яшьлегем шунда Елата Урсай башлады ауылында җәмәгать үткәнсең дә мине. була. Тудым 80 елның 14 декабрында. Туктайын ашыктырма әле. Шундан. 14 декабрында тудым. Ознакай роддомында. Так, молодец. Шул тагы нәрсә сөйләйм инде. Тугаштан инде анасын әзрәк кенә үскәч садикка 6 бирделәр. yaşında мәктәпкә киттем. Юк, әле мәктәпкә китмәдем. Мәктәпкә 8 яшьтә генә киттем. Так. Шул 8 яшьтә мәктәпкә кирдем. Аннан соң 9 классны бетергәчтен Леногорск музыка педагогия. Тури силә. Ан бәйреме шунда бит, бу бит бирем. Леногорск педагогия музыка училищесына кирдем. Аңа янсын белдек. Аны укып бетердем. Аны укып бетердем. Бетергәннән Армияга соң инде киттем. армияга киттем. Тура. Армиядан кайткачтын инде Азнакайга эшкә кирдең. Ознакайгашка кирдем. Аннан соң миңа Фирдус Тямаев дигән җегет, минем курс Килде. белән бергә укыган җегет инде әйе. Дигәле дип. Так. Бергә эшлик дип, Гүзәл Уразовда 1 ел ведущий булып эшләдек. Аннан соң инде Фирдуспен чыгып киттегез. Фирдус белән Кашан эшләдек. өйләндең? 7 июльдә. Менә никах булды минем. Шулай мына? Әйе. Шуңа күрә инде менә Котлыйбыз. рәхмәт. Молодец. Шул. Шуңа күрә шул. Шуңа күрә менә Шуңа күрә өйләндем. 7 июльдә никах булды да инде. Менә бүген Иҗат кешесеме? Сөйгәнең. Юк, иҗат кешесе түгел. Құтлы болсын никахың. Рәхмәт, брат, рәхмәт. Бәхетле бул. Бәхетле Шәп буласың. чакырмадың диген. Әйе. Кем инде? Баянчы булдың Баянчы. соң Кем инде никахта. андай бер белән котлыйны син әйне. Үзең уйнадыңмы баянда? Үзе алып барган диген. Үзең алып баргансың. Үзе алып барат диген. Приватно, үземнең тоемны үзем эшлим. Яхшы, рәхмәт җегетләр. Әлегә рәхмәт, безнең биремнәребез әле алда да булачак. Шуңа күңелегезне иркен тотыгыз. Дуслар, берничә минуттан без тәмле көрәшебезне дәвам итәрбез. Хәзергә TMTV телеканалында тәмле көрәштә тәмле реклама. Бу очракта бәрән. Күрше бит бу. Дилә. Күрәм күрше бар диген. Күрше диләр. Туганнар тату булып яши, шашлык кайгыларны бүлешеп, зарлап яшик дуслар гөрләп яши, исән чакта бергә күрешеп. Дуслар, TMTV телеканалында тәмле көрәш дәвам итәм. Бездә бүген бик музыкаль җегетләр. Музыкаль дип әйтим дә әле музыка уен коралында уйнаганнарын ишеткәнем юк. Бәлкем бик үтенеп сорасак, ялварып сорасак уйнап та бирәләр. Хәзергә аларның эше дәвам итә. Динар Бәдретдинов, әйе, бездә Динар Бәдретдинов һәм Рузил Валиев, баянист, музыкант һәм тамада. Шул дип әйтәсең әле син. Әй. Тамада дип әйтәләр диеме? Бәйрәмнәр, юбилейлар, корпоративлар. Рузил Валиев. Булдымы? Булды. Рәхмәт. Динар Бәдретдинов. Тамада түгел. O beyramlardan çıkış yapsın diye rəxətlənib. Tak, yarar. Oyun külkü bilən biz pişkəndigini biraz gına kabada qızdırıb alarga bulduk. Şulay bit. Bu jıl topta biz joltırsan için. Senin garnirın əzir. Dinar Badreddinov şunday usta yigit bulub çıktı. Anın garniri şulay əzir. Tırıştık. Tüydürdük bərəngisin. Tüydü. Bulamıq əzir. Yarı kimədi. Mən bunda tavuğa şüt kine kiyip gitmədi biraz gına. Biz onu tuqtatıb qala aldıq. Bolad boşdu. Elgirdik, yaxşı. Tavuğum şulay uq əzir. Diyərdik, ulan жылны biraz atırsan ya, mən pişib жетсен. Özüm aşağı bitirirəm şamasa. Yarar, özün aşarsın. Həm indi bu vaqtda Dinar isə salat. Əzəri salat işim mən deyir. Tavuqlarını turadı. Normal kisətlər bilən. Yarı. Pisəklər normalni. Aşqazanına bara. Sen Buruşunu da. Sen ikisini de salayam tura bitirsin ya mı? Yarı. İkisini de eybətlәп. Mənə burış turarga iyrətdik. Zor qazanışlarga erişdik. Bu vaqtda indi Nuruzilning 3-nче kategoriyalı, razryadlı məlisin, kategoriyalı razryadlı. Oxuған kişi indi. Повар pişikçi, şuna görə o indi özünün qatlı salatını başladı. Anda soğan, tavuk, şulay bit, soğan, tavuk, mayonez. Qanışda salmay görmüşə qaldım. Bərəngi? Tavuk var mı? Bərəngi var mı? Yumurta var mı?
Бәрәңге Имара бар, қасына йомырка бар. сымына сыр салды. Меңа да қауып қарға берсін де, биктен Ой, қара, биттен мектеп қысқан керек, мынау қара. Рексиян ашып қарасам жары ма? Меңа да қауып тұрсынlar. Дәмлі болған, тауық дәмлі. Жігіттер, біздің сізге берем. Қазір сіз мына экрандарда Mesela жылата башлады ма әлі соған? Қой тауып. Экрандарда көрешексіз ребус. Шул ребусты сізге, ол ребуста бір татар халқының ризығы яшірінген. Ойларға әлі көп уақыт түгел. Әйді Динар сенен башлайық біземе? Менден башлайық ма, яры? Сенен башлайық міне. Біріншісі нәрсе бар. Қара мына бұл экрандардағы ребуста. Мұнда гүмбе бар. Гүмбе бар мұндаймен. Сарық бар. Сарық ма? Сарық мол бәрән ме білмеймін. Бұл шырақта бәрән ме? Күші бет бұл. Диле. Көм күрші бар десе. Күрші, диле. Әм күршім. Бірінші екі сөзден екі шер харифін алара керек, ақырдан шылай бей? Яға бітәйін дей ме? Әйде, г. Башта г біден. Ну, Г. Мө бәбілғаш, мө біні. Яға бітәйін де гүбәді ядырын да? Ай, маладес, бір білшіне он болсан. Маладес, гүбәдия, білдік. Розил қара экранға. Сені мұна нәсілер көресің мұнда. Бұл бала мısın, бұл қоян мı? Бұл бала, бала деп, әйе, бала деп. Әйтік бала. Бала. Так. Шыршылар. Әйе, урман, шаршылар. Урман. Білім шаршы, урман. Урман. Әйде, урман дейбіз, еме? Так, ба. Баланың. Урман. Бауыр. Сы. Әм төсіне дейбіз. Бауырсақ. Bir бешіне маладес, маладес, маладес. Розелінікі тағында ауыррағы, бұл Розел. Бауыр. Иә, әлі урман, әлі шыршы дейірсің. Әлі нәрсе анда. Бектер бешілі бұл берім үшін. Берер. Алдағы берім, баянлы берім болашақ. Шоңа, әйдәгі стизгіне ішіңізді тәмамлағыз да, бір Менің ойнап, ішім бітті. жырлап бет кетейінде. Болды. Әзір мені? Конечно. Салат әзір. Салат әзір. Так, салат. Тоқта. Нәрсе қалған. Асылынан безер біз әлі, әйді. Асылынан безер біз. Демек, гарнирға. Алай сабылай іші біз. Динардың әлі тура бітілмеген іші бар. Әйде баянны алар сенен анда. Олаттырға Баян бірәш, бірәр ойнап, бірәр жырлап, бірәр өзінің ұсталығыңды көрсетіне. Тамада бұлға шейді көрсет. Никсің ұламайбыз рәхәтлігін, берілген шушы өмірін. Біздің ғұмыр бары бір мезгіл дейд, білмейбіз шуланың қадірін. Туғаннар тату болып яшик, шашлық қайғыларны бөлішіп. Зырлап яшик, достар гүлләп яшик, исән шақта бірге күрешіп. Туғаннар тату болып яшик, шашлық қайғыларны бөлішіп. Зырлап яшик, достар гүлләп яшик, исән шақта бірге күрешіп. That was a jazz band. Dinar Badruddinov, Rozil Valiyev, Hamdullah Bayram Mahsus sizden geçen TMTV телеканалы. Беға ойнап тұрмасам да ярынды. Tamam, болды енді. Рубин жейді. Ребят, баян. Ауыр, түлкі. Ауыр, шулай. Бір кімге де жеңіл түгіл. Я, Динар. Әйде, сен де шаққаттар несе шысы қой. Болды ма? Әйе, Мен сен ішті мамлар мұнда несе салдың, несе білем мұнда. баяннап керек. Ха баяннап келеміз, тұқтары сен. Сен мұнда салатқа нендей заправкасы біз. Соевый соус саласыз. Әйде, салайық, әзгені. Әзгені салалы, әзгені. Так, бола бұл қазір. Бектәмлі бола бұл. Бектәмлі бола бұл. Бүтін көңілі кіртіп ясадым бітмеймін. Әйе, көңіл жыдасын салып. Біздің кеңештерді тыңлап. Таңтағын әзгені сал. Бір зәмейсізге өксіз түгілдер бек. Нәрсе болса әрі. Қаралы, сен Ашсы келіп мұнда қазір иленіп қайтқаш. Совет еңде шоққат түрін деме? Әйе, қатының іші Ертен кемейді. әйе, уянуға бір тапқыр жасап қой. Кіршіға керейін. Обязательно. Помидорының Әйде, білен. тезірек Болған. Иә, Динар, Розел енді өзінің ойнау ұсталығында, жырлау ұсталығында көрсетті. Сен жырламын дейді. Әйе. Сен ойнайсың, әйде ойнап көрсетті. Мен пока әзірлі тұрам, ема? Ләкин өзектәріні іздіре тұрған иттіріп ойнап көрсетті бізге. Мен айтам, торт ап келгеш ойнамасам да яры енді. Әйде, мен тортта ойнайым. Мен достар, қарағыз, шағыштырғыз торт білән баянны. Ха, торт ойнайшақ, торт. Оқшаған, әйде, мен тортта ойнайым.
Эй, молодец. Арытты малай арытты. Әйбәт. Динар бат. Жеңіліш түгіл екен, еме? Жеңіліш түгіл. Иә, шуның бар енді музыкаль биремнәре бездә тамам. Барлык биремнәрендә егетләр башкарып чыкты. Миңа калса, хәзер монда бик тәмле дегустация сара кирәк һәм берничә минуттан белербез, кайсы баянчы җиңде бүген, Розилме, Динармы. Димәк, берникадәр реклама тәмле көрәштә. Рекламадан соң чыгарасыз. Все нормально? Дегустация әйбәт урында. Һәм иң мөһиме ит. Кешірінде қойып қарайын? Керек. Тапшырыбыз башланырга да өлгермәде, инде тәмамлап куярга да вакыт җитте шулай. Сизелмичә вакыт узды, шундый күңелле музыкаль кунакларыбыз булганда, Динар Бадретдинов, Розил Валиев, я дегустаторны чакырдык, дегустатор килде. Ул хәзер сезнең результатларны ашап карап, инде үзенең бәясен дә әйтәчәк. Каршы алыгыз, дегустатор Булат Байрамов. Белгеч. Үзем, Розил. Әйдәле, башлыйк әле бу яктан. Әйдә. Син каршы килмәсәң. Салаттан башла, салаттан. башлыйм. Әйе. Саатны. Менен кесем ярый мısın қарға? Ярый, син килсәң дә ярый, албайтты. Қалаңы да алып кел. Yok, tane görünüyor. Үзем генә. Беркем дә якын китеп мин. Әйдә, менә бу итнең име берәр кичкенә генә өлешен алыйк. Капкарага җитеп килер. Пишкән вакытта да капкараган имендән. Дөньяны да капкарыс килә бераз гына дип. Мен, пожалуй, Розельникін ашармын енді. Ол менікі ашар. Үзеңнеке шамыл. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Әйдә, салатына башлыйбыз. Салатның исеме Тәмле. кемне дип аталды менә? Ә бізге? Туктале син. Нешіксің? Былай Бу томага. салатларны мин бик яратам. Мен де яратам. Чынлап та, тәмле булган Динар. Деге, деге инде ул. Дегісі пішіп біткенме, қаралы. Қапта қарамадым. Все нормально? Дегесі де әйбәт урында. Һәм иң мөһиме ит. Менікі қалып тұрмасам да болайын да алайса. Молодец булган пешкән Розил. Ничектер бәйләнерлек урын тапмадым. Бизәлү дә яхшы гына матур гына бизәлгән. Монда да барысы бик яхшы. Помидор да, кстати, пішкен. Бишле, я Помидор да пішкен мене даже. Менә егет кеше өчен бишле. Кеттек, синекен калып карыйбыз. Әйдә? Әйдә. Бұл ризықларға мен музыкаль исем бердім. Әйдә, исемнәр белән шактаттырады безне. Мансы Анданты перевод Ақырын білесің енді ақырын әйе. Мансы Престо. Тиз деген. Тиз ясала тұрған. Шоу Престо. мансы Престо тиз, мансы Престо, Анданты. престо. Қойсын Итальян қоқарсын. исемнәре инде. Италияны, бүтін музыканың әйберлері, білгілері итальянша бит инде. Ярар. Әйдә, салаттан башлыйк. Мин салаттырмын, айрым салат куям, шундан гына ярыйдыр. О, туралышлары кызык инде моның. Динар гыма беренче тапкыр Әйе, ғылман бірінші тапқыр. салат ясады. Бүтін көңілімні кіртіп ясадым, тырышып Әйе. ясадым, от души. Бик тәмлі болар дейш. Даже өзімді қойып қарамадым мәні, сен еттім. Бигрәк салара кирәк икән монда. Төз генә салара кирәк. Сенің кеңеш болды ол салмасқа. Әйе, мин шулай дип Әйе, килгән. шуңа Кызны салып була беләсеңме? Әйе, әйе. Алып булмый кирәк. Шулай шо. Ярай өстәрбіз ат. Бай, кызык салат килеп чыккан. Ничего, нормально, ашап бала бит. Ошарлы. Әйді Андантыны қойып қарайын, Анданты бигрәк тәмлі өңге ашаған. Анданты. Мансы ашық мышағына пішірілген әйбірін. Тауық Тавыкны әгәр ете суган бит. белән кыздырсаң, тәмле була инде. Ондан да тәмлі әйбір жоқтыр. Кишен ашаттырмын, яме. Кешірінде қойып қарайын. Кирәк. Менә бу тагын бер тапкыр аңламадым. Менә туктап булмый, күрәсеңме? Туктай алмыйча ашый булар. Бик тәмле булган. Менә монысы пешкән, безнеңчә, авылча. Аша, менә бит. Әйбәт. Деревенское блюдо. Италияның авылларында шундый бер пешәләр. Булган. Тәмле булган. Рәхмәт. Тәмле булган. Сүзләр юк. Хәзер монда билге чыгара кирәк бит инде. Барыбер ничектер катлаулык буенча бизәлеш ягыннан да, катлаулык ягыннан да Розил Әлбәттә. беренче рәт урынга чыкты безнең Динар эме. Әмма бетерәгә. Монда 5ле, монда 4ле куярлык. Әйе. Бераз 4лелек. Синең өчен әле беренче тапкыр гомән әзерләгән кеше өчен 4лелек.
Bir ballı Lekin özüm bilishdim. lekin bayani bit ha. Bayan Unda bayan bilan sinikida bik yaxshi. O'zi pishirgandi. O'zi. Bayanda da o'zi o'ynaydi. Atding deymi? Ancha yaxshi. Bu bayanda sidiruvim chektir ko'ngilga yaqinroq keldi birozgina. Xotiraq. Shunga ko'ra Rahmat deydi. bayan o'ynash ustaliklarim bilan ham shunday bayan olib keluvim bilan original bo'luvi bilan deb 5/5 hisobi bilan yangi sezonimizda haliga topshiruvimizda bizning ikki bayanchida birinchi o'ringa chiqdilar. Zo'r rahmat. Alisiyanga starga Alisiyanga starga o'rin bor, lekin endi uni qatib pishira bilgach, endi bu sening qimiringga yetarga tiyish. Bu ustaliklarim ochdan qolmayashasan. Sendaymi? İptaşına повезло. Шалтырат дусларыңа, bizga шалтырат, biz uyretirmiz barısında. Hem endi təmlik rəşini şulay qarab var, başqa tapşırıqlarını hem anda bir ko'p sezonlar, bir ko'p narsaga öyrənirsən. Yani sizler endi rizqlarını pişirdik, rizqlarını ko'rdik, retseptlarini aldık. Siz de yazıp algansızdır. Hazır endi tapşırığımızın general sponsoru bolgan Ko'kmara Metal Savod zavodi Oşiq aksionerlik jamiyatining sizga bo'laklarni topshirgan. Ularning da bo'lagi bor sizga. O'zingizning kulinar ustaliklaringizni shorlar uchun, yaqinlaringizni tog'ida ta'mli rizqlar bilan siylar uchun. Mana bunday mermer islikli, shep, tutqali tavalar bo'lagi tegarisizga. Mana jo'da, shisartuda joyli bu tavalarni. Bunda bu rizqda bir narsa kiyli, ul shunday shep pishe, shunday ta'mli pishe. Bu birazgina o'zingga pishirib qaradim, shep. Qarab kerak, ya'mi? Hem Dinar shunday bo'lak senga da bor. Big shop bo'lak bo'ldi. Big zo'r rahmat. Big zo'r rahmat. Aytırga kerak Ko'kmara Saudiya markasi ul vaqt bilan sinalgan sovut sabab hem Germaniya texnologiyasi bo'yicha o'zimizda Rossiyada yetishtirilgan. O'ng'aylik uchun haligi shep sovut sabalarni siz internet gibi tashada olirgan mumkin. Siz mana bunday mermer islikli yangi innovatsion tobalar da olirga oshig'iz. Yajiklar sizning aytasiz tilaklaringiz so'zlaringiz bo'lsa rahmatingiz. Kamera sizniki. Eng birinchi sharoitdan mening bek zo'r rahmat aytasi kela. Ayting bilan Alina bu shosha yoqdi dunyoga turganga. Ikkinchi sharoitdan bek zo'r rahmat aytasi kela Bars Media kompaniyasiga teamga ham sizga shosha mana shunday motor передача chaqirganingiz uchun bek zo'r rahmat. O'zingizga rahmat. Dinar, aytiblaklarim bormi so'zlaring? Albatta Big zo'r rahmat chaqiruvinizga, Team TV'ga Big zo'r salam, tomoshachilarga da Big zo'r salam. O'ng'ishlar ishingizda tilim. Hamma mana tatudus yashagan nasib bo'lsin, iminlikda yashagan bo'lsin. Big zo'r rahmat. Presto. Zo'r rahmat bizning topshirig'imizga kelgan ikki bayanchi, ikki muzikant Dinar Badriddinov muzikant olib boruvchi shulay bit bayanchi ayol bo'lchi Ruzil Valiyevga. Yani dostlar sizga da zo'r rahmat. Yangi sezonda yangi topshiruvlar, yangi qonaqlar, ham albatta yangi retseptlar kutasini deb ishonib qolam. Birga bo'laylik. TMTV telekanalining har doim qarab boring. Ta'mli yashik, ta'mli oshiq. TMTV telekanalida ta'mli kirashni har doim kuzatib boring. Sog' bo'linglar. Sog' bo'linglar. Пока.